Камиля, құтлыйбыз сені жеңген түбәтайым білән. Ой, бик зур рәхмәт. Только сен бір кішіге сөйлемейін еншік жеңгенні түбәтайын, еме? Без проблем, без проблем. Сыйфат дүрт, башлыйбыз. Бүгінгі тапшыруда Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов. Артист тормышы дип исемләнгән влог. И минуты не прошло. Громкие рыбының Татарстанга багышланган клипы. Һәм выпуск ахырында Гүлназ исемле кызга булышу турында информация. Backwards Challenge. Biz jırны jırlayбыз. Нинди булса да бер жырларга кирәк. Гүзәл шул вакытны минем жырлаганны ишетми. Ул наушникка да үзенең жырларын кышкыртып тыңлап тора. Сез аның наушник аша аның жырларын ишетә тора алачаксыз. Ул түгел минем жырны ишетмәячәк. Һәм инде мин менә телефонга яздырам. Нинди жыр телим, шуны яздырам да һәм Гүзәлгә тыңлатам. Ләкин Гүзәл тыңлаганда ул жыр кирегә уйнаячак. Ну вот, барыгыз да аңлады. Өстисәй бер калмады. Яра. Илдар жырлый, программа жырны кире күчә алмаштырып куя. Шуннан соң Гүзәл жырны тыңлый, тыңлаганнан соң шуннан Гүзәл жырны кире күчә жырлый һәм программа дөрес иттереп алмаштырып куйгач, жыр дөрес килеп чыгарга тиеш. Шунда кире күчә дигән сүзне куллансалар, сразу аңлашылыр. На, серьезно. В общем, Эх, талла. Талла ике беләгем. Болды да? Поехали. Талла-талла-талла-талла-тгы. Мегалемеки ялла. Бука, менә Гүзәл хәзерни. Талла-талла-талла-талла. Алла ике беләгем. Ихавазага яланна. Икен беләгем. эй, түбәтәйле малай, уйныйбызмы? Әйдә, только ычкындырасыңмы? Бас кызым әпипә, мызык сап, мимә кызык сап. Бас кызык әм. Oh, disco night of follow me in fun everybody so fight me in fun everybody so fight me in fun disco fin on disco fin. Ni foxy no ni but jag passerar vid vän av ni men jag passerar vid vän av ni med lafat jag foxy då. Бар урына утыраль тиз бул. Гүзәл Уразова дип исемләнгән YouTube каналда әле күп төрле тапшырулар, клиплар да бар. Контент сыйфаты бик югары уровеньда. Һәм бу мине бик шатландыра. Юк, аның кадәр түгел. Ваш взгляд, как вы думаете, какая вот жизнь артистов? Ну, начнем с графика работы. Как они у них, мне кажется, непорядочно. Кабатланам дисәгез дигез, ләкин Рамил, сиңа бит зур начальниклар турында фикерләрне алучы репортер булып эшләргә кирәк моны микрофон белән. Ваш взгляд, как вы думаете, какая вот жизнь артистов? Ну, начнем с графика работы. Бер тапкыр гына күрсәтим инде. Сез Жириновский турында нәрсә уйлыйсыз? Ну, начнем с графика работы. Рамил, әнә мин Тимирдан сорап тор микрофонын. Привет, пацаны. Обидно. О, какой вкусный кофе! Обрадовали, батю, обрадовали, молодцы, кофе лайк, молодцы. Обрадовали, батю, обрадовали, люблю рекламу. Но это не точно. Обрадовали, молодцы, кофе лайк, молодцы. Уважение проявляю. Лайки оставляю. Я вам всем добра желаю. Лайки оставляю. Я Рамилю доверяю. Лайки оставляю. Всем друзьям я предлагаю. Лайки оставляю. И всем друзьям своим советую. Поздравляю вас! Ура! Счастья, здоровья! Опа, мемасиклар. Счастья, здоровья! Счастья, здоровья. Счастья, здоровья. Счастья, здоровья. Счастье, здоровье. Счастья, здоровья. Блогер буларак Рамил Татар ютубын алга алып бара. Давам ит. Бу артист тормышы дип исемләнгән влогны Рамил. Музыканты везде.
Менә ханчик кына аңлатырга икән миңа. Урыс телендә булган клипны миңа ошавын. Һәм шул ук вакытта подписчикларны югалтмаска. Лучше место на земле, не сыскать, чем бахетле. Молочка куплю, як чаю в чае, я души не ща. Бу клипта бүтән актуаль әйбер бар. Күп кешегә аңларга авыр булган даб, батл флип, принтлар кофталарында һәм төрле авыр сүзләр. Тагын бер кабатлыйм, бу бик актуаль әйберләр. Белмим, миңа ошады. Это не точно. Или точно. Күптән түгел интернетта мин бер ВК группасын күрдем. Анда Гүлназ Салямова исемле кызга ярдәм итү сорала. Гүлназның бик авыр диагнозы. Диагнозны дөрес итеп әйтер өчен мин аны укып китәм сезгә. Мой диагноз тяжелый нейромышечный S-образный кифосколиоз, приводящий к нарушению функций внутренних органов, развившийся в результате заболевания детский церебральный паралич, ДЦП. Из-за постоянного сидячего образа жизни и слабых мышц мой позвоночник не смог сохранить свою былую прямую осанку. И на данный момент у меня развился сильный сколиоз 4-й степени. Из-за него у меня сжаты многие органы и мучает боль в ребрах. Мне каждый день приходится надевать жесткий корсет, чтобы была хоть какая-то поддержка для спины. И я смогла без боли заниматься важными для себя делами. В корсете я могу просидеть только часа 3-4 в день. Потом он начинает натирать кожу до крови. Это очень больно. Раны не успевают зажить, а мне уже заново приходится надевать этот корсет на следующий день для поддержки спины. Булай да авыр булган сәламәтлеккә бу яшь кызга тагын да авыр өстәле. Аңлыйм, һәрберебезнең тормышы авырайды финанс яктан. Бу кризис һәм төрле әйберләр аркасында. Ләкин без бик күп дуслар. Һәрберебез 50-шәр, 100 сумнан гына булышсак та, без Гүлназга һәм аның гаиләсенә бик ярдәм итә алачакбыз. Бу видео астында һәм ВКда булган пост астында сез ул группага сылтаманы күрә алачаксыз. Бу видеоны һәм Гүлназга багышланган группаны күбрәк кеше күргән саен, аның бу авыруны җиңеп чыгу шанслары күбәячәк. Ә бүгенгә сау булыгыз.